2015 yıldan beri uzduruluşu әлеге форум мәгълүм сәбәпләр аркасында узган ел булмый калды. Шуңа күрә төбәк тарихы белән кызыксынучылар үзара аралашуга да сусаган, уртаклашыр өчен байтак кына яңалыклар да җыелган. Мәгариф ветераны, туган авылы Татар Сайман турында китап язган Мәүлид ага Саюков та ара-ерак, бузлавык дип тормаган 260 чакрымны узып каләмдәшләре белән очрашуга килгән. 2017 елда ул авылдашы Рафаил Әсәнов белән туган авылы турында китап чыгара. Kitap üstünde biz Hasanov bilen 3 yıl işledik. Avırı bir avır bulmasa da yazarga to'g'ri keldi, ko'p yururga, ko'p izlarga, ko'p o'ylanırga, arxivlarda bulurga to'g'ri keldi. Ulyan өлкәсендә 67 татар авылы бар. Берничә ел элек җирле автономия һәр авыл турында да китап чыгару бурычын куйган иде. Эш матур башланып китте. Хәзер шуларның 30дан артыгы үз китабын нәшер итеп, кем әйтмешли паспортлы булды. Ел башында бу басмалар арасында китапларда төбәк тарихы дигән бәйге дә игълан ителгән иде. Ул Сембер татарлары энциклопедиясенең яңа басмасы чыгуга багышлап оештырылды. Татарская энциклопедия бик яхшы проект булып чыкты. Бик яхшы. Во-первых, бер 400-гә якын кешенең анда биографиясы. Хәзер любой кешене әзмәс күренекле булды, Ульян өлкәсендә табасы. Байтак еллардан бері өлкәнең татар тарихы, данлыклы Акчуриннар нәселе, Ояз Исхакыйның дусты һәм фикердәше Закир Кадиринең тормыш юлын өйрәнүче, берничә китап авторы, тарих фәннәре кандидаты Рәмзия Вилданованың 18-19 гасырда Сембер татарлары китабы бәйгедә 2нче урынга лаек булды. Я всегда думал, Симбирск маленький, татар там был максимум 3000 человек, что там особенного было? Сейчас, вот когда я узнала эту историю, вот, и вам всем говорю, нам никогда не стыдно за свою губернию, за свою историю. Просто всегда знаете, что она у нас отличная, замечательная, лучше всех других. И нам есть чем гордиться. Сүздә юк, Ульянскида төбәк тарихын һәм танылган шәхесләрнең язмышын өйрәнү югары дәрәҗәдә оештырылган. Авыл тарихлары белән бергә гомум төбәк тарихын язуда планлы рәвештә алып барыла. Шундый күмәк эшнең нәтиҗәсе буларак әле яңа гына Сембер Ульянск төбәге татарлары энциклопедиясенең яңартылган 2нче басмасы дөнья күрде. 1200 данәдә басылган әлеге китапка 1000гә якын язма һәм мәгълүмат кергән, дистәлегән фоторәсем урнаштырылган. Әлеге уникаль басма конкурста беренче урынны алды. Барыгызда ничектер үзегезнең биографияны яздыгыз, үтәннәрне табып бирдегез. Монда энциклопедияга язмаган кеше юк. Все авторы, как говорится, все авторы. Общий труд, шатланабыз, значит, автономия вот добилась гранта. Беренче тапкыр уздырылучы тарихи китап бәйгесендә катнашып, призлы урыннарга лаек булган китап авторларына оештыручыларның дипломнары, бүләкләре белән бергә акчалата премия тапшырылды. Шундый бүләкләрнең берсе Шардаклы татарлары китабының авторы Найля Патиева белән Җамил Хакимовка да насыйп булган. Мәләкәс районының Филипп авылы тарихи китабын язучы Ринат Илкин бүген Атнагыл авылында яшәүчеләрнең шәҗәрәләрен барлап китап чыгару өстендә эшли. Әлеге басманы әзерләгәндә аңа айлар буе байтак архивларда эшләргә туры килә. Ул тарихларны Нижний Новгород, Мәскәү, Саратов, Уфа, Оренбург, Самара, шул шәһәрләрдән, андагы краеведлардан, төбәк өйрәнүчеләрдән, алар белән җыела. Шулар белән Башкириядагылар бик күп булыштылар. Вот алар белән шундый заинтересованный кешеләр белән танышып, шул эшне алга алып бардым. Әйткәнемчә, өлкәдә татар авыллары тарихын язу эше уңышлы гына дәвам итә. Актив җәмәгать эшлеклесе Гөлнәфис Сәхәбетдинова берничә ел элек туган авылы Мөси тарихын өйрәнүгә керешкән. Акча мәсьәләсе хәл ителмәгән. Тик безнең менә ТОСлар буенча, территориаль общественное самоуправлениелар буенча шушындый эшкә грант отып була. Менә инде быел яхшы гына итеп без аны кәгазьгә төшереп карасак, макетын ясасак ул китаптың, аннары грант язырга уйлап торабыз. Ульяновск өлкәсе 3 тапкыр бөтен Россия сабан туен уздырган бердән-бер төбәк. Бу көннәрдә Семберләр киләсе елның 17 июнендә кабат ил күләм татар бәйрәме кунакларын кабул итәргә әзерләнә. Бүгенге форумда катнашучыларга һәм автономиянең президиум әгъзаларына тагын ярты елдан булачак әлеге сабан туеның күчмә символ билгесе Тулпар атны да тәкъдим иттеләр. Ул хәзер сабан туйга чаклы татар мәдәният үзәгендә сакланачак. Ульяновск өлкәсенең Рамис Сафин, татарлар.